Канәгатьме яшәвеңнән, кешем? Канәгатьме тормыш юлыңнан? Саулыкларың ничек, түзәрлекме? Канәгатьме улың кызыңнан? Җавап тотып, кешем сөйләп алды. Бәйнә-бәйнә тезеп барысын. Язам сезгә хәзер әңгәмәнең хәтеремдә калган чаклысын. Эшем авыр, диеп сөйләп китте. Акчасы да җитми тотарга. Саулыкның да рәте-чираты юк, күпме була дару йотарга. Өй хәлләрен сөйлисе дә түгел, тыңлаусыз ла үсә балалар, әкренрәк дигән саен һаман баш өстеннән шайтан шашалар. Фатирым да кечкенәрәк булды, зурайтырга җитми акчасы. Бушап калган төп нигезне әллә берәрсенә шунда сатасы. Машинаны яңартырга кирәк, җәяү һич тә килми йөрисе. Алсаң тагын очын очка ялгап, кирәк була бурыч түлисе. Аяклар да сызлаштыра әзрәк, йоклап булмый төнлә тынычлап. Таңга хәтле сәрхуш күршем җырлый, кереп сүгәм тозлап, борычлап. Туктады да кешем аһ-зарыннан, кызгандырып карый күземә. Хәзер мине тыңла, димен аңа, колак салчы минем сүземә. Сырхауларың синең мондый гына, дару эчеп үтә торганнар. Сырхауңа синең кызыгалар, үлем түшәгендә ятканнар. Зарланма син бер дә, аякларың җиргә басып атлап йөргәндә, аяксызлар коляскадан сиңа карап кала үтеп киткәндә. Балаларың белән киресенчә горурлан син, ярат аларны. Бүген яратмасаң, алар үсеп, син картайгач сине карармы? Күпме парлар интегәләр бүген, мәхрүм калып бала назыннан. Алар өчен бала кадерлерәк, дөньядагы барлык алтыннан. Үз машинаң, үз фатирың бар бит, йорт җирсезләр күпме дөньяда. Алар өчен өең, хан сарае. Бераз гына шуны уйла да. Зарланма син, кешем, үз күзләрең зәңгәрлеген күрә күкләрнең. Зарланма син, кешем. Синең зарың зур хыялы җирдә күпләрнең. Кадерле дусларым, әгәр дә бу шигырь сезгә охшаса, минем укуым сезгә охшаса, YouTube каналына язылыгыз. Бик рәхмәтле булырмын сезгә. Хәерле сәгатьләр теләп калам.